Башкортостандың Ахмет Заки Вәлиди исемендәге милли китапханаһы быел үзенең 155 еллыгын билдәләй. 2 баватка якын тарихы булган китапханала нинде язма кумарткалар тупланган. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Ахмет Заки Вәлиди исемендәге милли китапхананың кулъязмалар һәм һирәк китаптар бүлеге мөдире Флүр Сибәгатов. Флүр Шәрифович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, китапхананың 155 еллыгы билдәләнде. Ошо көндәрдә һәм мөгаен дә укучылар өчен айрым китапхананың тарихына бәйләнгән күргәзмә әзерләгәндер. Был күргәзмәләр нинди язма кумарткаларыбыз урын алды? Основном китапхананың юбилейына айканлы китапхана хезмәткәрләре тарафыннан күргәзмә оештырылды. Унда ошо китапхана тарихын сагалдырган күпселек әсәрләр урын алды. Күпселек дигәндә бу соракта һәм буенча түгел, сифат буенча әйтергә кирәк. Чөнки китапхана 1836 елда ачыла һәм шуннан алып китаптар туплана. Мына килә төрле осырларга килеп, һәм мына уларның һәрбер этабына тигән кагылышлыгы унда урын ала. Иң борынгы китап ничәнче елга? Безнең китапхана дөйм алганда иң борынгы китап ул 1512 елда кайтып кала. Уны латин телендәге китап. Уннан бар артабангы елларда рус әдәбиятына килгәндә инде уныһы 1602 елда кайтып кала. Һәм бу китаптарда мөгаен күргәзмәләр күреп булмайдыр. Булар айрым хакланалар. Бұл китаптар айрым хаклана, күргәзмәлә без 1819 бат һәм 20 бат баштарындагы китаптарды урынлаштырдык. Дөйм алганда мына бұл күргәзмәлә хәзерге вакытка тикен сыккан китаптар да бар. Бына берничә кулъязманы, берничә һирәк сораган китапты безгә алып килгәнһегез. Ул да булса Бабичтың һәм Мәҗит Гафуриның гарәп графикаһы менән иске төрки телендә басылган китаптары, шулай бит яңлышмаһам. Бабичтың был үзе икән сакта басылган китабымы? Уна был алып килгән китап, уныһы Шәһзад Бабичтың 1925 елда Мәскәүдә басылып сыккан китабы. Уның мына үзе тирә сакта басылган китабы бар 1912 елда. Был китап әлеге вакытта безнең күргәзмәлә, шуңа күрә без аны алып килмәдек. Һәм мына был китаптың тарихы төпкәрә төшү мөмкин, ул китапта хәтта Бабич үзе тотыла мөмкин. Чөнки ул Стәлтамактан күскән китапхана менән килүе ихтимал. Һәм Мәҗит Гафуриның шулай ук китабы. Монда бәләкәй генә. Монда ул Мәҗит Гафуриның беренче басылган китабы, ул 1903 елда Санкт-Петербург каласында басыла. Һәм моны был китап нимә менән кызыклы, ул беренчесеннән Мәҗит Гафуриның үзе тарихы менән бәйле, икенче яктан Зәйнулла Расулев тарихы менән бәйле, һәм өченчесеннән Кырым татар әдәбияты менән бәйле. Моны был китап бер яктан караганда нык кызыклы булып тора. Чөнки был Зәйнулла Расулевның улының үлеме аркасында басылган мәрфия. Икенчесенә был китапта нәшер итүче Ильяс Барагинский, уны билдәле китап бастырусы, ул Абайның беренче китабында бастырып сыгыра бит инде, һәм мына шул кеше Петербург каласында Салават газетында бастырусы, һәм моннан тыш 19 елда ул Өфөгә килә һәм Өфө китап басу өчен яйга халысларның береге булып тора. Гомумән, милли китапхананың әгәр тарихын күзәтсәк, унда республика тормышында, иҗтимагый сәяси тормышында зур роль уйнаган шәхесләрнең әйдән күрәбез. Шулай бит. Гобәй Дәүләтшин, мәсәлән. Основта мына милли китапхана, республика китапханаһы дигән статусты алуга Гобәй Дәүләтшинның роле зур. Тап уның бойрыгы менән ошыга тиклем губерна китапханаһы булып исәпләнгән китапхана республика китапханаһы итеп үзгәртелә. Һәм моның тарихында яңа усыр башланган дип әйтергә мөмкин. Яңа усыр башлана һәм ул күпкә югарырак статуска күтәрелә. Чөнки республика китапханаһы губерна китапханага караганда күпкә югарырак. Һәм шулай ук мына 1992 елда милли республика китапханаһының милли китапхана дигән статус алуы, ошо уның үсешенең тагыла бер нөктәһе булып тора, үсеш нөктәһе булып тора. Чөнки был кимәл буенча күтәрелә һәм ул республикалык гына түгел, милли әдәбиятты һәм милли ихтияҗларны алып барырлык һәм Россия кимәленә сыгарлык оешма буларак оеша инде. Россия кимәле дигәндән бүген Башкортстандың милли китапханаһы Россиянең башка милли китапханалары арасында нинди урын алып тора? Мына бұл һорауга килгәндә без әлбәттә Мәскәү һәм Санкт-Петербург калаларынан китапханалары менән калышабыз бит инде бу соракта Россия милли китапханаһынан.
һәм Рәсәй дәүләт китапханаһынан, ләкин дөйем алып караганда без 5-нче, 6-нчы урыннар тирәһендә әйтергә була. Моны дөйем алганда. Чөнки беренчедән безнең китапхананың фонд кимәле, ул снапта бик бай. Икенчедән монда эшләгән кадрлар мәсьәләһе, моны һуңгы елларда бигрәк тә Юлдаш Нуриштың китапхана директоры булып килгәндән һуң гыйльми эшкә игътибар ителде бит инде. Һәм бездә бер рәттә моны китапхана эшен алып бару белән гыйльми эштә була. Һәм Берничә фәнни конференциялары билдәле генә булып үтте, шулай бит? Конференциялар үткәрәбез, моны һугыш язусы, һугыш яугирдар исемле регион ара конференция узгардык. Соңына моны әлеге вакытта 20 апрельдә бездә китапхананың 185 елын арналган бите халык ара конференция үткәрәбез бит инде. Bundan тыш безнең хезмәткәрләр ВАК, РИНС һәм башка журналларда әүдем языша һәм моны ошо фәнни эшләр алып бара. Ягъни бу соракта инде сыныпта хезмәткәрләрнең ниндидер фәнни эшкә бирелүе һәм бuna ошо фондты ентекле өйрәнүе дип әйтергә мөмкин. Әйткәндәй, һез тагы ла бер китап турында һөйләмәнегез, ул да булһа буна Сафон Яхшыгуловтың шулай бит китабы. Уның нимә мән кызыклы? Снапта моны әйтеп киттегез. Бездә Сафон Яхшыгуловтың бөтәһе 4 китабы үзе сактап атлап сыккан бит инде. Һәм уларның өсәве бездә хаклана. Һәм моны минем алып килдем бер генә китабын. Уны башкорт хәлдәре дигән йыйынтык 1911 елда сыккан. Һәм ул сыккан Стәрлетамак калаһында. Ягъни моны безнең республикала китап басу эшенең Өфөлә генә түгел, башка кылларда Стәрлетамакта сыккан, Бәләбәй кылаһында типографиялар булган, шунда басылуы. Һәм монда күрәһең, шагыйрьнең үзенең төбәгендә басылырга тырышуы. Моннан тыш, быел Сафон Яхшыгуловтың 150 тууына 150 еллык юбилей бит инде. Һәм шуңа күрә без күргәзмәләр дә оештырдык, һәм виртуаль күргәзмәләр дә оештырабыз инде. Һәм уның китаплары әлеге вакытта электрон китапханага тулысынча куелды. Ягъни теләгән кеше үзенең өйеннән компьютер аша унда кирип укый ала. Бuna һез бүген әле берничә һүз әйттегез, компьютер, электрон китапхана дигән. Сынапта бүген китапхана яңа баскычка күтәрелә. Ул бер яктан дөрес, әмма икенче яктан ул яңа каршылыктар мәндә тап була. Ул да булһа, бuna милли китапханага барып инеү белән бездә электрон кулайлымалар каршы ала, электрон һанлы дөньяга инәбез. Бuna бу заман талабына милли китапхана ничек җавап бирә? Ул шулай ук яңа үсеш баскычымы? Әгәр дә үсәм тиһәң, һин заман талапларына ярашлы барырга тиешең бит инде. Һәм моны был калып техникан тенденция китапханага ла кагыла. Һәм әгәр дә без үзебез шул дөнья кимәленә китапханалар белән бер рәттә торырга тиешбез икән, без беренче рәттә шул ук электрон кимәлгә җитәргә тиешбез. Шуңа күрә был алып бара бит инде әйткән кулайламалар кую гына түгел, китапларның электрон вариантка күчерүе. Һәм был 2 функция башкара бит инде. Беренчедән бөтәһенә китапты теләгән кеше биреп булмай. Чөнки нигә берәр ханлы булган китаплар, мәсәлән, газеттар тула. Электрон вариантка күчерү уларда хаклауның бер юлы булып тора. Икенчедән укучыларның ханын арттыру. Чөнки бөтәһелә бит килә алмай, мәсәлән, шул Өфөгә, башка каллардан улар компьютер аша бұл китаптарның электрон вариантын қарап, гыйльми әйләнешкә индерә ала. Гомумән, бұл һирәк китаптарды, һирәк кулъязмаларды өйрәнүче яшь галимдар, студентлар бармы? Бұл яктан килгәндә бүлек ул специфик рәвештә була бит инде, теге бөтәһелә килмәй. Һәм шуңа күрә монда күбрәк галимдар һәм тарих белән кызыксыну кешеләр йөри. Дөйем алганда студентлар килә, практика үтәргә тырышалар бит инде. Башкорт дәүләт университетының, Башкорт дәүләт педагог университетының студентлары еш кына практика үтәргә килә, һәм дәресләр үткәрергә килә бит инде. Ниндидер кимәлдә кызыксыну бар. Һәм икенче төркем килүчеләр, китапхана йөрүчеләр, уны инде туган якта өйрәнүчеләр. Чөнки әлеге вакытта бездә бик яхшы күренеш бар, һәр кеше үзенең тамырларын белергә тырыша. Һәм был юнәлештә китапхананың роле бик зур. Һәм үткән ел иске төрки телен өйрәнү буенча махсус курслар ачкайныгыз. Уңышлы булдымы был тәҗрибә? Был курстар сынапта бетәдә уйлаганык, ул тиклем кеше булмас дип, ләкин беренче булганда ук анда 56 микән, 57 кеше килде, бик зур булды. Һәм шуңа күрә без дәресләрдә 2 төркемгә бүлеп үткәрдек.
һәм курслар 10 дәрес булды бит инде. 10 дәрестән һуң улар ирекле рәвештә менә басылган китаплары, текстларда укый алалар иде. Бу соракта менә унда килүчеләрнең студентлары түгел бит инде, теге таяк белән бастырып укырга. Үзләре теләгән кеше. Шуңа күрә улар ул яшькә булуга карамастан, анда яшьләр дә була, улар тиз генә үзләштерделәр. Чөнки шул ук вакытта, мәсәлән, текстларда уку элекке борынгы китаплар нигезендә бардыр, революция дигәнгә. Бер якта менә хәзерге технологиялар, анда экранда алып барыла, һәм икенчесе үзенең шул осыр менән янәш булу бит инде. Ягъни 10 дәресендә байтак кына белем үзләштерергә мөмкин ине. Бу курслар әлбәттә билдәле сәбәпләр аркасында, шул пандемия аркасында тукталып калды. Артабан дәвам итәрме? Хорослар күпме? Хорослар ысынаптан күп, һәм моны без уйлагайнак яз көне, әгәр дә пандемиян бәйле каршылыктар булмаһа, курслар яңа асып ябарга дип, ләкин үкенечкә каршы әлегә тиклем сәбәп дәвам итә. Һәм әгәр дә мөмкинлек була икән, без бу курсларда дәвам итәргә дип уйлайбыз. Бәлки онлайн рәвештә? Онлайн рәвешкә дигәндә безнең ондай да менә ният булды. Без курслар язып, электронлы дәресләр итеп үткәрергә дигән. Әгәр дә егилеккә тиклем асылмаһа, ошо рәвештә дәвам итәргә дип уйлайбыз. Без бында әле тамашачыларга бары тик гарәп графикаһы нигезендә язылган китапларны күрһәттек, әмма һезнең фондта беләбез латин графикаһында язылган китаплар да һаклана һәм уларда аерым йынтык итеп бастырырга ниятляһегез. Менә һез сыныпта әйттегез, безнең фондтың якынса 10 меңе, самаһ тирәһен әйткәндә, уныһы латин графикаһында китаплар. Чөнки безнең язма 1927 елдан алып 1940 елларда гына тиклем, безнең генә түгел, дөйем менә Россия халыкларының, күп халыкларының әдәбияты ошо язмала була бит инде. Һәм бу милли мәдәниятебезнең зур бер өлешен тәшкил итә. Һәм менә бу китаплар арасында хугышта катнашучы һәм хугышта бирәктә хугышта яуда һәлак булган язучы шагыйрьләрнең дә әсәрләре бар. Һәм шуга күрә менә безнең план буенча Тәгенте уларның ошыга тиклем кайберләрен басылмаган әсәрләрен туплап, бигрәк тә менә һәлак булган язучыларның әсәрләрен бер йынтык итеп туплап бастырып чыгару дигән ният бар иде. Сынапта быел бөек ватан һугышы башлануга 2 ел тулган вакытта был уларның изге хәтеренә ихтирам булыр ине. Шулай бит инде. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт, уңышлар теләйбез эшегездә. Рәхмәт һезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхананың кулъязмалар һәм хирәк китаплар бүлеге мөдире Флүр Сибагатов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.